Otlar jiktim min şanasız, şağıp gittim şarasız. Görür күзге zurda tügül, şiberlikке şamasız. Alma birle, alma şeşe getirile. Başkalarga күзде salmayım seni көргенден birle. Müsaadenizle muhterem kelgan konaklar, muhterem televizor qarovchilar, yumor seyirchilar, salam! Tatariston Respublikasi prezidenti qarshindagi tatar tili ham Tatariston Respublikasida yashovchi xalqlarning tug'an tillarini saqlov, o'stiruv masalalari komissiyasi ham Tatariston Respublikasi Yoshlar ishlari ministrligi yordami bilan butun dunyo tatar yoshlari forumi Team TV kanali bilan birlikda Sholt Muhammadjon proyektidan taqdim etamiz. Birida bizning yumor belgisi shoirto'shilar 10,000 so'm o'xsha uchun kurashadilar. Ular stand-up, miniatyura, improvizatsiya janrida chiqish yasayacaklar. Haligi chiqishlarni bayali bizning tanilgan yulduzlarimiz, bizning muhtaram hukmdorlar. Aydagiz tanishib ketik. Ular bilan birinchilardan bo'lib tanishtirasam kela. Iptash Siren Bayramov. Estradamızdan zажигалкасы önde bizden bir yumor topşırığında kaldırmayın. Rimma Nikitina. Tataristan'ın at kazangan artisti Ilnaz Bach. Sizin için aşağı qoidalar bik taqodi. Qiziq ekan, kulamiz, alqishlaymiz ham bir balni beramiz. Har bir joyda bizning bir shargina bal ham ana mana birgina kishiga berga mumkin bo'lacak. Yami? Ana esda turib kerak bo'la. Bizning bugungi chiqarilish 2 belgidan turacak. Birinchisining azirlangan chiqishlarni qarov, ikkinchisi improvizatsiya ulushi. Hozir azirlangan chiqishlarni qaraymiz. Birinchilardan bo'lib shoqrasi kelaberiga Radif Kashapov. Rahmat. Ой, сәлем. Алқышқылар менде ғадетті кіші шыққанда, яра. Ну, мен 40 яш дегенде кіші таки. Бәлкі соңғы шығышыдыр енді, еме. Анары құл шапмаса, анары 40-на шақырмасылар. Мен шул қадар қарт, ләкин қызлар айтар, ну, нешегенде 40 сеңа максимум 27, еме. Ну, бәлкі тыштан 27, әштен да чисті 40. Мен Хрущевка кебек. Білесің, ешікні ашасың, паркет тозған, кран аға, таракандар егеріп өре. Бұл мен. Мен шул қадар қарт, мен бұл еліні Түркияға түгел, профилакторияға ялайтырға бардым. Дүсекенде да қибатырақ, қатты услуги шындай сервис. Ошаталар, әшіртелер, бейетелер, қиниде алалар. Түріктер түгел, енді Азербайджандар максимум. Су орнына гидромассаж, Құяш орнына электрофорез, кальян орнына ингаляция. Мен қорт енді ләкин мен 2 тапқыр үйленген. 2 тапқыр қобатландым, 1 тапқыр өмірімде. Мен қатымны Тиндер аша таптым. Мен саушамы Тиндерда, Тиндер ол бетінде сервис услуг, қызмет қою сервисі. Сен нәрседе керек, сен жазасың, кешіні табасың, оланы ішлей. Анда отзывта қалдырып болмай. Бәйді берге болмай. Мене фотосы бар қатын, сен жазасында. Шәп қатын, 3 жыл бірге яшадық. Ойралғанда фатиры меңа, баласаңа қалды. 5 балл, в принципе, в идеальном состоянии. Причина продажи. Ешірек таптым, әлбетті, рекомендую. Анара қатын сұрасайын, сен андарды чаттарға жібересің классташларға, егітлер, пожалуйста, лайк қойғыз, қотынны кодат пристроить керек. Мен ұзақ іздендім, çünkü башта мен ешірек қыз ізлеген едім, менің үшінде рекорд бар еді енді, менің ерген қызым менен 13 яшқа ешірек еді. Яғни мен мәктепні тамамлағанда, аңа 4 яш еді. Көз алдына кетірмеңіздің қыр. Мен өзімді неше қақылы едім, Мениханың қотыны оннан 12 яшқа ешірек. Ана еткендер еді, ну вот Гүлсина неге керексің? Рүстем, нормальный егітлер бар, ешірек. Прикиньте, олаға ашана, утыра оршада, кейбіт сатушы болып. Хаманда айта, улым, Лучаны, қабызалі телевизорны.
анда кабызалар инде, анда Рустам Миниханов премьер-министр. И ана Рустам абыйгыз һәр көнне Кабминнан, еще паровой Матюшинадан Кабминга таба, менә монда крюк ясап әлбәттә инде, 8 картежлы машина белән анда рәстәге сигнал бирә инде. Мен аңламыйм, менә нигә безнең бөтен дини бәйрәмнәр, алар ял көннәре. Менә урыслар нәрсә эшлиләр Корбан гаетендә. Нигә мин моны сөйли башладым, минем травма хасил булды инде, барлыкка килде. Әти бер көнне килде. Мен әйтәм, әти, баланы сөннәткә утыртырга кирәк, ничек мине сөннәткә утырттылар? Ой, әйтә, сине сөннәткә бер Крашин бабай утырткан иде. Геннадий дәдәй, менә дигән хирург. Алар аннары бабаең белән бер шешә аракы эчтеләр. Мин беләм, кеше эчкәч, ул бит туктамый, әйме? Мин әйтәм, әйдә әле, кара әле, әйдә, Рәдифне дә шукындырыйк. Теге бала юынмаган әле, дугасы да укылмаган, бесплатно бусы. Дөресенкә шаярту инде, мин үзем татар теле активисты, бу Ленарийга ишарә. Минчә татар теле гаиләдә үсә икән, татар телен секс вакытында кулланырга кирәк. Әйме? Чөнки шундый факт, яңа факт, фәнни факт, бөтен татарлар, алар секс аркылы барырга килгән. Берсендә Акбар салып килмәгән аны. Әйе, һәм минемчә бу җидди бер, моны грантка да бирергә була, әйме, ләкин мин грантлар биргән күп бар, анда башта кирәк образ. Мәсәлән, татар кызының сексуаль образы. Башында калфак, аенда оек баш, кулында казылык. Аны ашарга да була кирәк булса. Анар татар кызы, татар егетенең шундый секси малай, ул мәсәлән, башында кәләпүш, аягында оек һәм җылы бәлеш, мәсәлән. Так, бу 30 яшьтән узган кешеләр өчен шуйды. Һәм әлбәттә сүзлек, мин татарча сөешәм. Бәгърем әкренрәк, җаныем туктама. Аума туптыру төз утыр, яхшы утыр. Күрсәтермен мин сиңа. Шу әминә елама. Кычкырма баланы уятырсың, вариант кычкырма хатынны уятырсың, кемгә ничек. Аннар инде әйдә тизрәк инде иртән көтүгә. Сез чынлап та Шалт Мөхәммәтҗанда мөхәррир булып эшлисезме? Һәм әлбәттә инде тагын нәрсә булсын. Әлбәттә менә мин яраткан минем Мөхтәсим абый моны башкача эшләгән иде, җаныем. Һәм беләсең, менә теге картырак булган сайын, менә син аңлыйсың, кеше яшь булганда анда претензиялар юк, әйме, теге 18 яшь малайга, анда монда манка, монда алка, чәче зәңгәр, идеальный просто, әйме. Һәм сез менә күрсәгез иде, 12-18 яшьлек егет белән кыз үбешәләр ТЦда, романтика. Әгәр дә 2-40 яшьлек кеше үбешә икән, бомшлар. Шуның белән тамам, рәхмәт сезгә. Рәдиф Кашапов булды. Алкышлар. Давам итәбез. Киләсе шаяртучыны чакырыр алдыннан кисәтергә дә кирәктер бәлки. Безнең дә үзенчәлекле юмор жанры, ул да булса музыка белән бәйле. Аеруча да кайнар алкышлар белән каршы алырга кирәк булыр. Марат Зинхар сәхнәдә. Баршаңызга да сәлам. Сәлам юмор сөючеләр, сәлам иҗат яратучылар. Нишәнче инде тапшыру төшерәбез менә. Ләкин сораулар һаман да бар. Нәрсә соң ул Шалт Мөхәммәтҗан? Менә өлкәннәр белергә тиеш инде. Яшьләр беләләрме аны, белмиләрме? Нәрсә соң ул Шалт Мөхәммәтҗан? Каян килеп җитте ул? Шул сүзләр Шалт Мөхәммәтҗан дигәнне. Кем белә? Кем Жыр бар шундый, менә молодец, афәрин сиңа. Менә элеккәге жыр, име Шәүкәт Вәлиевнең шигыре көйләнгән, вот жыр булган. Әле давным-давно, короче. Менә борын заманда рәхмәт. Менә поколениясы аны белә. Поколениясы өлкәннәрне мин поколениясы дип йөртәм, чөнки алар сәләтле, дәртле әбиләр. Алар гел мәгънәле белән сүзләр кулланалар, син аны тыңлыйсың, син аларны тыңлыйсың да, башын гына селкетәсең. Өлкәннәр безне поколение ү дип йөртәләр. Чөнки алар безгә карап, үләм мин сездән дип әйтәләр.
Мин үземне шул ике шыр арасында күпер дип хис итәм. Һәм шул өлкәннәрнең җырны, Шәүкәт Вәлиевнең шигырен сезгә тәкъдим итәм. Шәүкәт Вәлиев, Шалт Мөхәммәтҗан җыры. Мөхәммәтҗан уңган кеше җырлап кенә бара эше, каяра акча җыйган ул бит. Каяра акча җыйган бит, дәше солдырып куйган бит Шалт Мөхәммәтҗан. Туган тумачаны алып, түбәтәйне кыңгыр салып, ял иткән чакта көньякта. Ял иткән чакта көньякта, үч төбе белән көньякка Шалт Мөхәммәтҗан. Мөхәммәтҗан уңган кеше гөрләп кенә бара эше, министрдан әллә киме. Министрдан әллә киме, әнә ишеген яба зилның Шалт Мөхәммәтҗан. Кешедә аның эше юк, чөнки эшләгән теше юк, шактый шулай җаен тапты. Шактый шулай җаен тапты, йөри торгач килеп капты Шалт Мөхәммәтҗан. Монда Шәүкәт Вәлиевнең шигыре тамам. Ләкин минем дәвамым бар. Хәзер сезгә җырлатам. Римма Никитина уңган кеше җырлап бия бара эше, бик матур татар кызы. Бик матур татар кызы, шуңа күрә бер үзе Шалт Мөхәммәтҗан. Илназбах уңган кеше җырлап кенә бара эше, композитор буласы килгән. Композитор буласы килгән, Илназ түгел ул Себастьян. Бах Мөхәммәтҗан. Сирень Байрамов уңган кеше, белмим бармы юкмы эше. Жюрида гел утыра, жюрида гел утыра, кем аны гел чакыра Шалт Мөхәммәтҗан. Марат Зинхар уңган кеше җырлап кенә бара эше, татарча белмәс иде. Татарча белмәс иде, бүгенге чара бирле Шалт Мөхәммәтҗан. Рәхмәт. Марат Зинхар булды. Искитмәле чыгыш, үзенчәлекле чыгыш булды. Шадымы? Шәп, әлбәттә. Инде дәвам итәргә әзер киләсе катнашучы безнең Рүзәл Әхмәдиев. Каршы алабыз. Сәміз дуслар, хәйрле кич, барыгызга да хәйрле кич. Дөресен генә әйткәндә, мин монда зарланырга чыктым. Менә хәзер зарлана башлыйм, менә күптән түгел генә бер дә мәгълүм булмаган социаль челтәрләрдә минем аккаунтны блокировать иттеләр. Исемен әйтеп тормыйм инде, чөнки анда беркем дә утырмый. Менә мин анда гел утыра идем. Шуны блокировать иттеләр. Блокировать иттеләр дә, ну, нәрсә өчен икәнен гомумән аңламыйм. Бәлки ламинат ни өчен бүртә дигән видеолар карап утырган өчендер, чөнки 30 яшьтән соң ниндирәк видеолар карыйсың инде, шундыйрак видеолар карыйсың. Аннары уйлап карадым да, так, ламинат бүртә генә түгел, бәлки ул баш күтәрәдер. Баш күтәргән ламинат ул бит иноагент. Һәм шуннан соң
Барысы да үз урынына урнашты. Ләкин менә андый очракта үзеңне ничек хис итәсең? Менә үзеңне күз алдыгызга китерегез, бер 25-30 ел төрмәдә утырган кебек хис итәсең, һәм сине бер көнне, бер матур көнне азатлыкка иреккә чыгаралар. Менә син чыгып басасың, каршыңда иреклек, азатлык, ләкин син анда нәрсә эшләргә белмисең. Тегендә бары бер нәрсәдер аңлашыла иде әле син. Анда бар, монда барма, моның белән сөйләшмә, булай эшлә. Монда гомумән ниндидер бушлык. Мин хәзер аңлыйм, ни өчен күп кенә кешеләр теге бер тапкыр төрмәдә утыргач тагын шунда килеп ләгәләр. Чөнки монда нишләргә белмиләр. Менә шунда да иң авыры аеруча менә лифтка керәсең, лифтта кешеләр белән төшәсең һәм кулларны куярга белмисең. Кешеләр аңлашыла анда куллар телефонда, син кулларны куярга белмисең. Мин хәзер аңладым. Кайдан безнең бабайларыбыз, әтиләребездә менә мондый хәрәкәт булган. Яки, менә булай тәсбих тарталар иде безнең бабайлар. Менә мин хәзер аңладым. Хәзер бит инде менә мин хәзер бер көн шулай минем хатын тәсбих тарта үзенең телефонында. Менә шулай дип атыйм инде. Мин теләмимме, аның кухняда утырганда аның булай телефонына карый башладым. Һәм шуннан да ул үзенең лентасын карый. Димәк, файдасы бар. Мин кекс пешерергә өйрәндем. Шуннан соң хатын әйтә, шулай мин өйләнгән, кстати. Хатын әйтә, ул гомумән нидер психолог. Һәм ир белән хатын алар дус булырга тиештеләр. Мин әйтәм, матурым юк. Без синең белән дус була алмыйбыз. Миңа дуслар акчаны кире кайтара. Син юк. Ну, гомумән хатын-кызлар алар иң акыллы хайваннар һәм наивныйлар. Ни өчен дигәндә, чөнки вот менә мин хатынга продуктларга акча бирәм, ул кибетләргә китә һәм аны анда алдылар. Мөһим түгел, пятерочкада да алдылар. Магнитта да, лентада да, бөтен җирдә алдылар. Ни өчен мин тикшереп карадым. Мин шул чек белән керәм, шул продуктларны алам, минем 2 тапкыр арзанрак чыга. Минем берничә версия бар. Беренчесе, яки инде хатынны чынлап алдылар. Икенчесе, хатынның тагын бер кредиты бар. Мин белмәгән. Гомумән, рәхмәт. Гомумән, берсендә менә кызлар аңлар, хатын кибетләрдә йөреп кайтты, золотой яблокаларга духилар сипкән, анда кергән, монда кергән, әллә ничә духи анарда йөреп кайтты, күңеле әйбәт, шәп, килеп керде, мин сорыйм, матурым, нинди синнән тәмле ис килә дип, ул әйтә, фастумгель. 30-дан соң аңлыйсыздыр, тормыш инде икенче төрле. Кызлар менә алкышлап алыгыз әле. Нинди кемнәрдә кызлардан гына торган кызлар группалары бар, мессенджерларда анда. Бармы? Вот, минем бер танышымда да бар, шундый бер группа, ну, как танышым? Хатын. Вот, шок катам исем китә ул группаларның исемнәренә. Алар берсеннән берсе оятсыз. Аның эчендә бернинди оятсыз әйбер юк, ләкин исемнәренә баксаң, шул хәтле оятсыз исемнәр анда һәрбер группаның исемендә. Причем ул группаларда 9 кыз, 7-се яулыкта, 8-се кияүдә. Вот, менә кызларның беләсезме нәрсә сөши, алар бер-берсенә матур иттереп эндәшәләр. Матурым, бәгърем, җимеш. Шулай бит әйт кызлар, сез бит бездә егетләрдә алай бит не прокатит. Без бит матурым дип мөрәҗәгать итә алмыйбыз үзебезнең дустына. Бардыр инде андыйлар да. Вот, менә шул кызлар бер-берсенә матур иттереп эндәшәләр, голосовой сообщениеларда алар ишетелә. Һәм менә бу эндәшү буенча фикер йөртсәң, мин хатынның 10-нчы подружкасы. Чөнки без дә хатын белән шулай сөйләшәбез. Безнең дә андый оятсыз группа бар җегетләр белән. Ул футбол по понедельникам с пацанами дип атала. Рәхмәт бик зур, сез искиткеч публика.
Рахмет. Рустал Ахмадиев. Дұрыстан атыға өзінің ауыртуларымны сөйлейм әлі деген еді. Шындайрақ болды. Ол пациент, сіз психолог едік. Істің ішқына тыңнап отырдығыз. Алла ярамай алқышылар берейік әлі. Барыңызда көрген сіздер мынамда біздің экранда барлыққа келді QR код. Telegram каналына кіріп біздің yazылып, біздің шында күнділік тұрмышыны көзәтірге мүмкін. Өт. Жамағат қаршы олабыз сәхнәдә Рамил Агдеев. Сәлем дуслар, кәйфләр ничек? Мин татарча не очень яхшы разговаривать итәм. Мин бәләкәй чакта менә сәясәт сүзе дә ул минем өчен. Әни минем сәясәт итәсе килә. Ярар улым итәрсең, башта сәләттән башларсың. Гафу итәрсең инде, әзрәк кыстыргалыйм. Ярыймы? Алкышлар бирегез. Минем йолдыз буласы килә бит инде. Авызыңны сыбырым. Мин аның өчен нәрсә генә эшләмәдем. ТМТВда менә белән торып, орыш басуында клип кына төшермәдем әле. Пока. Мин Әйдә Шояр җитәкчесе. Әйдә Шояртны ТНВга керттем. Үзем аны алып бардым 2 ел. Инде теге, все, мине ТНВда күрсәтәләр. Ручка әзерләп куйдым, автографлар бирергә, кесәгә куйдым. Беренче эфирдан соң чыгам урамга, Казанда ЖК-сында чыгам. Барысына да барыбер. Ярты ел, 1 ел йөрим ЖК-сында. Барыбер барысына да. Бер тапкыр охранник, менә безнең өйнең охраннигы таныды. О! Бу бит син ТНВдан КВН алып барасың. Мин, мин. Егет, җүнрәк эш таба әле үзеңә. Туган авылыма Сабантуйга кайттым. Анда бит ТНВ күрсәтә. Анда бит минем белән горурланып, мине танырга тиешләр. Чыктым Сабантуйга, барысына да барыбер. 3 әби утыра. Ой, Рамил үскәнем, сине ТНВдан күрдек. Рәхмәт әбиләр. Ләкин мин яшерәк кызларга рассчитывал. Үч әби мине таныды, Шат Мөхәммәтҗан. Минем хыялымда яшакта теге ТНТ, яшь кызлар, Гарик Мартиросян миңа кул кыса. Нәтиҗәдә ТНВ, 3 әби, Җәүд Шакиров миңа күз кыса. Но зато Чаллыда, мин популяр кеше, мин үзем Чаллыдан, Мин анда беләләр. Ничек килеп чыкты бу? 2012 елда дөнья бетергә тиешле бит инде. Конец света. Мин моңа әзерләндем, короче. Консервалар алдым, макароннар, тигет, болталар, боулар. 2 бак зур алдым, берсенә су тутырдым, берсенә бензин тутырдым. Багажникка аларны керттем. Мин ул вакытта эчми идем. Һәм менә бу бөтен әйберне фотографировать итеп Twitterга урнаштырдым, социальный шелтәргә. Һәм инде шундый фото ясадым. Бөтен әйберләрне уеп куйдым да, чөтә матур түгел, өстәлдә ананас тора иде. Шул ананасны куйдым өстенә, төшердем, тоже Twitterга керттем. Моны күреп алды безнең иң популяр паблик Челны онлайн. Һәм менә шул ананас белән фотоны керткәннәр дә, язып куйганнар. В Челнах появился псих, который готовится к концу света. Комментарийлар: ты придурок, зачем тебе ананас? Менә, барыбер шуннан соң минем подписчиклар зурая башлады. Менә популяр булыр өчен әзрәк теге эш кылырга кирәк, походу, әйме? Римма шулаймы? Әзрәк теге булырга кирәк бугай. Кинода да төшәсе килә бит инде.
бір ой элек менә шым булган хәл. Шалтырата миңа минем дус кыз Зарина, ул кастингларда эшли. Рамил, синең типаж бик яхшы, безнең бер роль бар. Әйдә, җибәр әле үзеңнең фотографияларыңны. Мин такой, вау, хәзер кинода төшәм, короче. Җибәрдем. Ул һәм видео визитканы җибәрде. Мин, короче, төшердем видео визитканы, әйдәгез, карап үтик. Игътибар экранга. Привет, меня зовут Рамиль Агдеев, мне 38 лет. Имею опыт телевизионных съемок, ведущий телепередачи Эйда Шаярд, татарский КВН на ТНВ. Вот. В школе ходил в театральный кружок. Шутёха, шутёха. В общем, готов к съемкам. Җибәрдем мин моны. Короче, теге кисәдәге 3 ел яткан ручканы теге оп, чыгардым. Әйе. Зарин яза миңа. Рамиль, тагын видеопроба кирәк ди. Өеңдә төшер видеопроба, анда җибәрде миңа сүзләр. Прораб, теге Гараев, давай не умничай. И так забот полон рот с этим приездом архитектора. Шундый текст җибәрде миңа. Мин аны яздырдым. Внимание на экран. Гараев, давай не умничай. И без тебя забот полон рот с этим приездом архитектора. Но гениально бит. Гениально бит. Менде все, короче, теге. Все, подписчиклар, тың бара. Хатын төшерде бит әле, хатын белән көтәбез. 1 сәгать үтә, Залина миңа яза. Рамиль, извини, не в этот раз. Мен такой, Гараев. И так забот полон рот. Мин бит инде менә булай торып Титаникта бара иде, менә булай торып. Ортта инде кеше тора иде. Рамиль, ты что, в кино, что ли, снимаешься? Мин такой, хаманда жөнле эш тапмадың, что ли? Охранник син, что ли? Хатын көлә миннән. Рәхәтләнеп, минем кайгы, хатының бәйрәм, угар. Бер мәлне, короче, телефон шалтырата башлады. Карыйм, Гараев дип язып куйганнар. Гараев шалтырата. Хатынга карагандым, кухняда тәгәри көлә. Мин күрмәгәндә үзенең исемен Гараев дип язып куйган да шалтырата миңа. Әйе. Ну, анарсың бергә көлдек инде. Теге ролевой уен да уйлап чыгардык. Мин архитектор, ул Гараев, аның забот полон рот. Ярый, дуслар, мине күрсәгез, пожалуйста, зинһар, минең белән фотога төшегез, пожалуйста. Рамиль Агдеев, рәхмәт. Туган тумачаны алып, түбәтәйем кыңгыр салып, ял иткән чакта көн яһакта. Рамиль Агдеев булды. Алкышлар. Һәр атна сайын шушы стендап клубта ачык микрофоннар оештырабыз. Һәм шушында туплаган материалны Шаулт Мөхәммәтҗанда күрсәтәбез. Һәм нәкъ менә шушы ачык микрофонда пәйда булган, үзен яхшы күрсәткән шаяртучы кызны чакырасы килә бирегә. Татфактан Зилә Дәрҗиманова. Кайнар алкышлар белән каршылыйбыз. Сәлам дуслар, минем исемем Зилә, мин Әлмәт районы Кичишат авылыннан, һәм безнең райондагы экологик вазгыять никадәр начар икәнен миңа карасаң белеп була. Һәм сәхнәдәге менә бу урындык минем өчен куелган, чөнки мин күренмәс идем, ләкин басып сөйлим. Безнең мэр ничектер халыкны спортка җәлеп итәргә булды, аны велодорожкалар җәйде, сәпитләр җибәрде, ләкин аның берәйбер дә килеп чыкмады, һәм ул Казанга китәргә булды. Һәм мин дә шул исәптән Казанда, нишлипсең инде монда Әлмәттә, мин дә Казанга китәргә булдым. Һәм аның сәпитенә эләгеп, мин бар бер көндә күрми, сәпитенә эләгеп киттем Казанга. Ләкин
Минем төп хыялым беләсезме, менә Мәскәү белән Питер иде. Тик ишеткәнегез бармы, бер әйтем, выпускниклар телендә берәр нәрсә әйт әле. Менә Мәскәү белән Питерга укырга керергә җыенам. Менә минем дә шулайрак булды. Безнең авылдан шулай бер кыз китте Мәскәүгә. Хәзер фермада доярка булып эшли. Зато перчаткалары Black Star Burger. Мәскәүдә бердән-бер татарны тапкан, шуның белән бәйләнешкә кергән. Һәм мин Россия телеканалларындагы теге типичный сериалларда кебек мин театральныйга укырга керергә булдым. Килдем инде һәм миңа нәрсә әйттеләр? Вы недостаточно конкурентоспособны по сравнению с другими абитуриентами. Мин карап торам инде булай. Чөнки урысча әйтмәй каян беләм инде андый авыр сүзләрне әйемәм. Зато мин канәгатьләндерелмәгәнлегегездән сүзен әйтә беләм. Бергә бер әйемәм. Һәм гомумән кабул итү компанияларының бер фетишы, кстати, фетиш сүзен Питердә әйләнеп кайттым. Ул абитуриентларны кимсетү. Мин инде менә кая барырга белмәгәч, документларымны китапханәчелеккә укырга бирергә булдым. Әйе, китапханәчегә дә укыталар икән. Мин белмим анда инде дисциплиналар, конечно, анда. Күзеңне ничек бетерергә, кияүгә чыкмаска, ничек шәл бәйләргә, озынны, моторны. Всё, бирдем документларны, миңа шалтыраталар. Без сезнең документларыгызны күрдек, әйдәгез бергә, безгә укырга керегез целевойга. Целевой ул белмәсәгез, сине дәүләт түләтеп укыта, аннары син 5 ел авылда бер кая эшләргә тиешсең. Әйтәм, мин 5 елны эшләгәнче лучше кияүгә чыгып бала табан, как газаплану дәрәҗәсе плюс-минус 1. Юк, миңа кирәкми. Ну, мондый балалар белән сез кая керә алырсыз инде? Мин так югалган, мин белмим, анда Мәрьям кебек, Миләүшә кебек фермага барырга микән, Әлмәттә Невская чәйтерә калырга микән? И всё. Ниһаять, мин укырга кердем, һәм мин кердем татфакка. Монда кем татфакның нәрсә икән белә? Рәхмәт, әйе. Һәм татфак уникаль дөнья, мен үлеп яратам. Һәм татфак сүзендәге фак өлеше ул юкка гына түгел. Чөнки татфакны бетергәч урамга чыгып, fucking shit, мин кем булып эшлим инде? Fucking shit, мин тәки рус телен белмәдем. Акырасы киләм, шуннан да менә татфакта шулай рәхәт, менә үзеңнең авылдагы кебек, анда бөтенсе татарча сөйләшә, анда бакчадагы уңышларын, анда кичә сыерны алып кайткан сөйли. Менә кайбер укытучылар вакыты белән реально кәҗәләр, ачуны китергәч. Һәм җомга көнне безнең институт ул гомумән вокзалга үрелә, менә күз алдыгызга китерегез. Кызлар, безнең күбесенчә кызлар укый, үзләренең аттан башы кадәр сумкаларын тутырып киләләр. Аның эчендә буш күкәй савытлары, банкалар. Әйе. Чөнки кайтуга әнинең беренче соравы: "Балам, ничек хәлләрең түгел? Банкаларны алып кайттыңмы?" Һәм гомумән вокзал мөхитен тудырыр өчен монда бары тик Оршы-Казан автобусы 2 минуттан соң 3-нче остановкадан китә. Игътибарлы булыгыз, банкаларыгызны калдырмагыз. Без алар өчен ответственность несем. Һәм шулай итеп, дуслар, минем дә китәргә вакытым җитте, потому что Әлмәткә автобус идән кузгала. шулым белән рәхмәт, зур сау булыгыз. Зилә Дәрҗиманова булды. Алкышлар. Шуның белән безнең әзерләнгән чыгышлар тәмам. Барлык катнашучыларны чакырасы килә сәхнәгә. Әйдәгез, без алкышлап торыйк, алар чыгарлар бирегә. Рәхим итегез. Хәзер инде жюри әгъзаларына мөрәҗәгать итәбез. Кемнәр нинди бал бир икән шаяртучыларга? Илназ. Барыгызга да хәерле кичләр. Рәхмәт чакыруыгызга. Беренче чиратта барыгыз да әйбәт, җегетләр, молодцы, кызлар дигәндәй әзерләнгәнсез, нәрсәгәдер оештырып килгәнсез. Һәрберегез үзегезнең ниндидер темасы бар, кемдер зарлана, кемдер мактана. Ләкин шуңа да карамастан, мин менә бу музыкант җегет кем әле? Маратка башта шуның хәтле
теге көңіл өскәне жыр белән дә, тем более инструмент белән дә көңіл иттереп кенә чыгыш ясаган. Но нишләптер Зилә ныгырак. Зилә ныгырак көңелне биләп алды. Теге буш банкаларны действительно искә төшерде. Без аны мин аны күргәнем бар, вокзалда да, институтта да, коридорда да күргән бар, и бигрәк тә инде общежитиедә. Шуңа күрә молодцы, һәрбарчагызга да мин балны Зиләгә. Зилә Дәрҗимановага 1 балл. Җегетләр бит үпкә. Римма, алкышлыйбыз. Сәлам, тагын бер кат. Шыннан да миңа бик ошады бу чыгарылышта Зилә белән Рамилнең чыгышлары. Ну, Илнас Зиләгә бирде бит, мин давай Рамилгә бирәм әле 1 балл. Рамил актив. Шулай 1 балл алды безнең. Сирин Зуфарович. Маратка бирәм, вот 1 баллны. Марат Зинхар 1 балл. Шуңардан чыгып, безнең беренче бәйгедән соң Рамил Актив, Марат Зинхар һәм Зилә Дәрҗиманова 1 балл алдылар. Шул рәвешле без күчәбез икенче бәйгегә, ул да булса безнең импровизация. Әлеге бәйгедә без шаяртучыларга тәкъдим итәбез үзләрен район главасы итеп хис итәргә. Төрле район главасы булырга мөмкин һәм шундый сорауларга. Менә район башлыгы булсагыз, иң беренче нинди 5 карар чыгарыр идегез? Әйдәгез әле бераз фикерләп, уйлап карыйк. Район башлыгы булсаң, нинди? Район башлыгы булсам, мин район башлыгы булсам, беренче минем указ булырды, указ. Булырды бүтән Гараевларны за границу района. Мин Сорманнан үзем типа, Мөслимгә. Типа. Икенче указ беләсезме инде булыр иде. Минем хатынны 1 айга Турцияга җибәрәбез. Менә шундый указ булыр иде. Өченче указ булыр иде. Мин күп хатынлык өчен. Мин күп хатынлыкны, минем хатын Турциядә булган вакытта күп хатынлыкны районда рөхсәт итәбез дигәр идем. Анарсын 4нче закон мондый булыр иде. Указ. Минем хатын кайткач, аңа бу әйберне беркем дә сөйләргә тиеш түгел. Менә шундый закон. Белмәсен. Һәм 5нче, Гараевларны обратно амнистия. Рамил, син хәбәрдар мисың, монда бит съемка бара, син хатынын да карарга мөмкин. Айда, Зилә Дәрҗиманова. Беренче карар итеп, мин әбиләр өчен махсус автобус ясар идем, чөнки күп миндә аларга урын бирергә була. Алар иркенләп үзләре генә. Икенче карар булып, менә кыш җиткәч, мин әйтер идем, без бу елны кышка әзер түгел, һәм әзер булмагач әйттем бит, дип әйтергә, чөнки шул кыш белән бәйле, менә белмим сезнең авылларда ничектер, менә бездә традиция, яңа ел җиткәч, кардан, буздан ат фигуралары ясау, кыш бабай күзләре аккан, менә мин аларны бетерер идем. 3 карар җитәр, калганы акча таратыр идем. Рәхмәт. Дөрестән дә ул кыш бабай барлыгы. Ул бөтен кыш бабайлар да дөресен әйткәндә керәшен. Ул язга таба тәре барлыгы килгән. Узаграк турса бетешмен зиярат ясаганнар менә ул уртасында. И менә кыш бабай белән кар кызы торса, ипләп кенә эри кыш бабай белән кар кызы өстенә ята башлый торга. И кыр кызы димен. Кли. Кар кызы җылый башлый. Беренче закон минем Рөстәмнең хатын беркайчан да Төркиягә чыгармаска. Икенчесен Рамил Агдиевны Агди Рамилевка исемен алыштырырга һәм шукындырырга әлбәттә, без икәү булып шундый. Өченчесе Бәрәңгене теләсә кайсы вакытта казырга була. 4нчесе менә Илсур Метшин үзе урнашсын менә бу теге Таткоз жилфраткатка үзе кар казылсын, әйме. Мин аны күрмәдем беркайчан да. 5нчесе әлбәттә Сирин Байрамовны, Байрам Сиреневка.
чисто қойықта теге уақыт жетмей бейді законларды ойлап шығаралар импровизация етіп шоңа көре сен адашылы бәйрам болсын сен жоқ сен һәм сен екі тапқыр сен бір жақта теге ақша аз болғанда Серен Байрамов ақша көп болғанда Байрам Серене болырсың аңнаған болсақ бұл шабық рахмат Марат Зинхар біріншіден татар тілін сақлау бойынша бүтін стендап клубларын ябам бос һәм сөйле клубларын ашам әйе аннары бірінші ғинвар күні халық ара Шолт Мұхаммаджан күні деп иғлан етем чөнки иртән белән торасың и Шолт Мұхаммаджан сразу тағын икенчесе де Шолт Мұхаммаджан 2 заветренный Шолт Мұхаммаджан болсын икенче ғинвар күнінде анары шундай закон менә Серен Байрамовны туйга алып баручы дип олмасагыз туй шутланмый анары шул татар телен саклау өчен бүтән кафеларда мохитоны бетерәбез к черту матери мохитосын кертәбез коктейль татар мохитосын булсын һәм миннән закон юл хезмәткәрләрен бинасын дөресме әйтим менә Мамадыш трактын уртасына урнаштырам чтобы в центре событий были сразу голосуйте за меня яхшы Мен глава булсам біріншіден шокқа отырдым. Икенчеден менә татар авылларында иң беренче татар авылларын әз генә алгара күчерер идем. Вот татар авылына кергәч сразу зиярат булмасын өчен. Монысы икенчесе. Өченчесе татар малайны Мен утыра районга аягында бастырмас идем ни өчен чөнки ул сөйләп йөргән мөмкин карагыз монда зияратны күчергәннәр яки авылны күчергәннәр дип. Һәм йөзе төсенә карап Серен Байрамовны район мулласы һәм мөхтәсиб итеп куяр идем. Рахмат. Син аның тел төбен белмисең, ул зияратлар махсус авыл башында урнашкан. Китәсеңне онытма дигән. Әйе, бүтінісі сеңа бейлені нәрсе эшләдің сен, нәрсе эшләдің алар. Зиярат қырынан өткенде музыканы сөндірге керек. Әйе. Иначе қайталар. Қайталар да Шолт Мұхаммаджанда насын күлдірмекші болалар. Ярый, яхшы район башлыклары чыгар иде. Мен калса алкышлар бирәбез. Һәм жюри әгъзаларына сүз бирәбез шулай ук. Карыйбыз. Ну бу жолы мен иң җиңелен әйтәм. Үтерәсең син үзеңне раз. Просто зор иттереп тыңларым. Әйдәгез мин Зиләгә бирәм менә. Зилә, бер бал. Мен үземнең балымны бирәм Розальгә. Розаль Ахмадия, шулай ук бер бал алды безнең. Монда мин шул бирелгән кешегә уже әйтә алмыйм, бирә алмыйм да. Юк шул. Жалко, конечно. Бар. Так, ну Байрамов молодец, конечно. Алданып әйтеп кую әйбәтләр инде, конечно, да. Ну, Маратка Марат Зинхар шулай ук бер бал алды. Нәтиҗәдә безнең Рамил Агдеев бер бал, Марат Зинхар 2 бал. Розаль Ахмадиев бер бал, Зилә Дәрҗиманова безнең 2 бал һәм Радиф Кашапов әле барысы да алда. Biz ikinci beygiga biz аны атадык вакыйга дип, ягъни biz жюри әгъзасына бирәбез реквизит һәм кертәбез аны бер вакыйгага һәм шушы вакыйгага кушылып, шаяртучылар мәзәк уйлап чыгарга тиеш. Барысы да гади. Әйдәгез чакырык. Кемне? Серен Байрамов, сине башлыйбызмы? Әйдә, рәхимет. Менә сиңа шушындай реквизит бирәбез, шушы кәчтү белән искитмәле туры килә әле ул синең. Әйдә бәлки мин глава булсам, менә шуның белән эшкә җөрер.
Бүтін сейді, ана 17 көкейлі глава келеді. Сенің жемлен ғади, егітлер. Сізге әнен көкей беріп жібергені, балконда 2 атына ята бетенік, қашан келіп аласыз? Егітлер, әнегіз көкей беріп жібергені, 15 туық балконда 2 атына ята, қашан келіп аласыз? Сирен, сен менің әнені нешік білесің? Әне көкейлер беріп жібергені, 2 атына балконда ята, қашан келіп аласың? Сирень. Дин бойынша көкейлеріні он қолда ярамай, сол қолға ал. Әне көкейлер беріп жіберген, 2 атына балконда ятайын, қашан келіп Бір аласың? туғандар ма не қазір? Шоғансың біраз сен. Так. Әне көкейлер беріп жіберген, 2 атына балконда ята, қашан келіп аласың? Ой, Сирень обы, ашып қора енді помидорларында. Әне көкейлер беріп жіберген, 2 атына балконда ята, қашан келіп аласың? Алдама, бұл пупит. Пупит. Әне көкейлер беріп жіберген, 2 атына балконда ята, қашан келіп аласың? Алдама мен olmasam. Мен алмағыз алма, біз тырышабыз, сізге бірей-бірде керек. Мен пішірейді шыларға, әзірлейді шыларға, бірей-бірде керек мүзілеріне. Бұғын наша. Все, Сирен. Мен шыл соңғы 2 сөзі келе оғылады. Мен гіне түгілді. Рахмат Сирен Байрамов. Алқышылар. Реквизиттан дауыңдық. Сирень, да, соуытын тошлама главный. Сауытын ап қайтасы әлі ауылға. Айдан шақырамыз Елназбақ. Рахимет. Міне реквизит. Балаларға қойсын сайларға. Алынмы, зәңгәрімі? Сұрау шындай. Сұрау шындай. Так, жігітлер, қызлар. Мен жөнейіп тұрам, есіне қарамам да даже. Бұл міне как раз екіншен бар енді бұға, примерно. Жігітлер, балаларға қойсын сайларға. Зәңгәрімі, алынмы? Міне қарағыз, міне бұл қатын, амансы ире. Міне шырайына қарағыз. Міне қошырды, амансы тапты. Рахмет. Балаларға қойсын сайларға мекен. Зәңгәрімі, алынмы? Бұл бет тотарша сақ-соқ дуеті. Екінші. Орынларын алмаштырып қарайым әні. Балаларға қойсын сайларға мекен. Зәңгәрімі, алынмы? Илназ алып тұрым әлі, емін. Башына ғана қарағыз, Илназ, бұл бет сен бағышлаған жер. Аңла жүрегімні, тыңла жүрегімні. Жүрекке ұқшағанға деп айтамын. Үзіңе қалдыр. Яқшы сағыштыру. Рахмат. Вообще тұру келе. Балаларға қойсын сайларға мекен. Зәңгәрімі, алынмы? Ikisini de gözge kaldırırız. Sizin sahnede orta mebel bulup jığılap yutuşunlar. Ay, рахмат. Yok, тоқтал, мен тауыш операторын сөгісті келе. Никол шыққандағына микрофонды бұзасың, сен бірей бірдағына шылмай бет, ә? Бір деген егітті батырда қойық, шумды қызық жауаплар бере, сен... Бүтін олайтма, давай. Бүтін жөнлері реквизит yok işte diyor. Балаларға қойсын сайларға мекен. Зәңгәрімі, алынмы? Илназ, балаларыңны яратмайсың, что ли? Дұрыс айтасың. Келішем. Бұндай ойыншығаларға. Балаларға қойсын сайларға мекен. Зәңгәрімі, алынмы? Илназ обыны сіз нәрсе енді қазір хаги-ваги һәм киси-мисиға вообще-то трендлар бітті. Қазір бүтінісі қозлар алалар. Шоймын, ай, молодец. Менің әбі әйткенше бұл киси-миси хаги-ваги түгіл, бұл шурттыр-пурттырна индедер. Так. Бар ма тағын? Илназ обыны қоз болмаса хотя бы қозылығы енді бұларын ұрғыт страшулем. Яқшы. Рахмат, Елназбақ, алқышлар! Рахмат.
Римма Никитина шақырамыз сені береге. Римма, сенің жымлаң бекті ғоди. Әйтіңіз әлі, Түркияға қойсы терминалдан ұшырғамында. Егетлер қызлар, әйтіңіз әлі Түркияға қойсы терминалдан ұшырғамында? Илназ, балаларыңа міне бұл ойыншықны сайла. Әйтіңіз әлі, пожалуйста, қойсы терминалдан ұшырғамында Түркияға? Қоқыланған қозлар білен ярамай. Бұл менің мечта детства еді. Хоть мандалякты. Сен білсән кім ап келгенін, ана? Аха. Түркияға қойсы терминалдан ұшырға екенін білмейсіз ме? Қазақстанға бар, Қазақстанға. Римма Никитина запаска білен ерейінді. Алар дуэтта жүрділер. Зиле, Түркияға қойсы терминалдан ұшырғамында? Римма апа Түркияға розығы білен түгіл, қызыл білен ұшаларға дәтті. Акырыңғыра емақлара керек. Ол қышлар беріп, әлбәтті рахмат Римма. Тексі рахмат. Марат анар үйіне қойтқаш ұша башлай. Қазір жюри әғзелеріне мұражағат етеміз. Ойын турында, бүгінгі бәйге турында ғыммен бірінші сөз. Илназ, сізден башлайбыз ма? Мындай шығышларыны біз инде телевизордан қарап, көбірек білеміз. Әммәді ләкен мен мында бірінші тапқыр. Риммағына олатына сайын әлі бір жерге жүрей. Көп тапқырлар инде міне Раминнің шаярдың тамашашы болырақта келіп қарағаным бар. Аннан соң инде міне жюри әғзасы болып та шақырған. Ғыман алғанда шығышлар матур. Нәрседір бар-бір әзірек жетіп өтмей, фантазияны жегерге нығырақ. Ғыман алғанда бұлай өзі көңілі, матур. Нендейдір яңалық та бар, нендейдір яңалық болып өтмеген әйбірлер де бар. Шоңа көре менің фикірім шындай. А балны? Балны айтып бітіргеш. Мен шынан да яратып келем шындай тапшыруларға, чөнки татарша КВН, Әйдә Шаярд, Шалт Мөхәммәтҗан берсендә калдырмыйм, килергә тырышам вакыт булганда. Мен мында бәя бергә түгел башта менә ял итәргә киләм иң беренче чиракта, инде бәягә килгәндә исә соңыннан әйтербез, име. Нәрсә әйтәсе килә? Минем өчен менә бу татарча стендапта зур ачыш булды ул Зилә. Вообще молодец просто. Бердән-бер хатын кыз ишә. Менә шушы сезнең арада, һәм менә бөтенегезне дүртегезне ва җитәкләп кенә тора. Бәреп ата торган, синең өметле Зилә. Шуннан да. Өметле Зилә. Тагын нәрсә әйтәсе килә. Мен Илназга килгәндә нәрсә җитеп бетми, анысы на самом деле дөрес, нәрсә җитеп бетми. Аны мин аңлыйм, сәхнәгә чыгып баскачтан да ул теге каушата, һәм менә бу импровизациялар бигрәк тә теге дулкынландыра. Но икенче чыгарышта килгәндә күбрәк импровизация эшендә яңалыклар ишетеләсе кирәк, күңеллерәк булсын. Зур рәхмәт чакыргынызга. Сирен Байрамов. Давай, миңа да ошады. Безнең бұл шығарылыш, бұл тапшыру шәккіне нешік деп етім, тауға таба барды. Башта жеңілірек башланған, анасы қатлаулырақ, қазағырақ. Неге келгенде енді мен бүтін шығышларда ашады. Шәккіне импровизация үшіне келгенде ол нұқ ауырай бір ол. Сен аңа нешеккіне әзірленсәң де, аның мәзәк жауабын, мәзәк фикіріңні міне қазір шушы секундта ойлап табырға керек. Еміне, ол бейт башқа сразу мәзәк сөзлергіне, мәзәк оқиғаларына келіп кірмей, сен ойлай башысың, нәрсе деп айтым екен, уже Зилә жауап берді, уже Рамил нәрсәдір сөйлей, уже әнесіне шундай сөзлер айтты. Вот нәрсе айтыргам екен деп. Шуға көрі бұл бик қиын, менімше егітлер, Зилә бір деген
Булдырдылар. Һәм минем тагын бер нем бар, менә ничек кенә авыр булмасы, егетләргә, кызларга фикерләр дә шуалды, шәк кенә теге дөрес түгел якларга да кирип китеп мәзәк бу. Ну, зал бер дигән аларга ярдәм биреп торды, шулай бит гөрләтеп торды. Менә чабык әле бергәләш. Шунда килгән кунакларыбызга кичә. Вот. Всё. Ну, бу җылы Илназ балны беренче бирәм диде. Аңа биримме? Инде, ая. Иң матур иттереп сөйләшкәне, татарча сөйләшкәне Зилә булды, шуңа күрә Зиләгә бирәм. Зилә, бер бал. Ай, шушыны бәйлебез. Ну, монда гомумән куела инде, гомумән. Бу соңгы бәйләү. Мен үз балымны бирәм Рамилгә. Рамил Агдеев. Попит, Кли, Шәп. Мин белән тырышканы өчен менә. Аңа алып барушы да кумауша булады. Теләсә микрофон да кумауша булады. Тырышканы өчен юморлы, шат күңелле кеше. Кабирамедәгез кулларын чабып. Рәхмәт. Радиф Кашапов шулай бер бал алды. Без җиңүчене беләбез, шулай бит инде аны тәбрикләргә. Һәм инде гадәттәгечә үзебезнең юбилейларга йөри торган конвертларыбызны матур хатын-кыз кулына бирергә әзер Зилә Дәрҗиманова, син җиңүче бүгенге бәйгедә. Зилә. Шуның белән, дуслар, безнең чыгарылыш ахырына якынлашты. Безнең белән булганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Шат Мөхәммәтҗан. Пока-пока!